Менә ничек булса да американецка әйләнмәскә инде. Татар халкының саны кимергә тиеш түгел. Безнең милләт өчен бер кеше дә кайгырачак түгел. Телне саклап калу ул укыту гына түгел. Укытырга кирәк, ул аны куллану кирәк. Аны йортта без үзебез кулланмасак. Әгәр дә гаиләдә аралашу булмаса, аның бар файдасы булмый. Йортта, йортта, әгәр дә йортта, гаиләдә менә әби-бабайлар бик кирәк инде. Юлларны эзлибез, бәлки безнең тырышлык әле җитәрлек түгелдер. Бездә бит инде менә телгә игътибар юк. Без бездә республикада рус теле, татар теле хөкүмәт теле. Барыбер бер кеше урыс булса, барыбер урысча сөйләшми хәлең юк. Ул аңларга тиеш. Тел югалту куркынычлыгы ул бар барыбер. Татар халкының саны кимергә тиеш түгел. Шуңа күрә бу эш буенча да эшләр алып барырга кирәк. Үзебезнең милләтне саклауда мин диннең зур дип саныйм. Менә дин булган җирдә анда мәктәпләрне оештырырга була. Безнең милләт өчен бер кеше дә кайгырачак түгел. Бармы без, юкмы без, бездән башка бу бер, бер кешегә дә кирәк түгел. Ул хөкүмәт политикасында да җитәрлек түгел ул әйбер. Татар җанлы гаилә булганда балалар бу киләчәктәге буынга да шушы фикерне туплап, ничек булса да американецка әйләнмәскә инде.